Жерлігімізде 717 соғым сиыры бар. Бойында былтырғы сандар белән чагыштырганда 32-ге артык. Һәм инде киләчәктә дә менә шул яшь тоналар алу хисабына һәм дә инде төп үзебезнең җегетләр менә бик алар санап китсәң җирлектә бик күп, чөнки 19 кеше менә файдаланды дип әйтеп үттем бит инде программадан. Аяк терәп әле дөнья алга барсын дип тырышып йөрүчеләрбез күп. Кайда гына булсыннар, иптәше белән менә үзләре аерым хуҗалыкта эшләп, или башка җирләрдә эшләп, үз хуҗалыгында мал тотучыларыбыз бик күп. Һәм дә инде нәрсәдә әйтәсе килә, әле җирлек бүгенге көндә аягында басып тора, аның киләчәге дә Алла бирсә, уңай булыр дигән фикердә калабыз. Менә бүген Хасановлар ихатасында без алар гомергә әтияниләр аларны маллар белән тотты, хуҗалыкта эшләделәр, алдынгы ат казанган, икесе әтисе дә, әнисе дә ат казанган колхозчылар булды әнәснең. Гомер буе хезмәт сөйделәр, бүгенге көндә дә менә тырышып шундый йорт-җир җиткезеп, маллар тоту белән шөгыльләнәләр. Аллага шөкер, әле авылның киләчәге бар дип торабыз. Мондый җегетләр кызлар булганда, менә шулай тырыш булсыннар. Алардан үрнәк алырга менә мөмкинлек бар авыл кешесенә дә. 2015 елда мини-фирма программасы буенча без кіріп кеткен енді. Хәзер шуннан соң 5 сыйыр белән кергән идек, 10 сыйырга җиткердек. Бүгенге көндә 6 сыйыр саулап, сөт ташанган. Сөт җитештерәбез инде. Биятамда гомер буе колхозда эшләгән атказанган колхозчылар. Ул эшләгәндә шулардан каладыр дип уйлыйм. Иптәшемнең дә эшләүчән булу. Безнең трактор белән дә хуҗалыкка да ярдәм итә. Һәм аннан да безгә ярдәм бар дип әйтәсем килә инде. Эшләсәң җиңәргә була инде эшләргә. Аппарат белән суабыз, бүгенге көндә бер аппаратыбыз бар. Әле пока җитә инде, ничек булыр тагын. Тагын мөштәллә берәр җай чыгып китәр. Тагын булдырыбыз әллә, хөкүмәт ярдәм итмәс микән дип тә өметләнәбез. Ул җирендә яшәргә була. Эшләсәң, җукламасаң, эшләргә кирәк. Уртача без бүгенге көндә 50 литр сөт тапшырабыз. Безнең инде һәр икесе бозаулады. Әле калганнары шул ташлану кырында 50 литр сөт тапшырыла. Менә ул соңгы айда инде менә 20 сум белән түләнде, ул 27 мең сөткә алдык инде акчаны. Хуҗалыкка тапшырабыз. Безнең җәйкенә шул 19дан төшмәде сөт бәясе. Кышка таба арта бара инде безнең 5 сыйыр, соғым сыйыры асрайбыз дип, менә бу кушып салдык менә туракна. 5 сыйыр итте һәр менә ул 2 тананы кушка җиде баш булаларлар. 120 мең акчалык дәүләт программасы буенча. Киләчәктә соң дәвам итәргә инде. Безнең әле менә ни бар безнең киләчәк малай бар. Ул без картайып пенсияга чыксак дигән шикелле ул дәвам итәчәк, аңа башлангыч әдер. 3-нче класстан авыл сабантыйларында атта чаба башладым. 12 елдан бирле район сабантыйларында алдынгы урыннарда дүртилеләр, чаллылар, актанышлар. Менә теге елны Уфаларда чабып кайттым. Анда 2-нче урын алдым, 4-нче урын алдым. Олар ярышында булып кайттым. Быел Лениногорскида. Анда 1-нче урын алдым, чемпион калдым. Чабышларга аерым тәрбия кирәк. Көн сайын йөртәргә, ашату көчле кирәк инде. Сулы, писүкләр инде бүтән кишер. Багаш майларына хәтле бирәм инде. Кишер. Марталык белән шөгыльләнәбез тоже. 25 марта бар. Тоже амшарниклар тойдып куйдык. Алар подполда кышлап чыгалар инде. Шу мини ферма программасына быел кіріп 200 мең акча алдык. Шуларга әтрәкледән барып 3 тан алып кайттык. Икесе бозаулады инде, берсе январда бозауларга тиеш Алла берсе. Булай общий соғым сыйырлар 6 баш асырыйбыз. Әле шулап кайткан таналарга тагы субсидиялар менә күчәргә тиеш справкаларын җыеп бирдек инде. 3 танага Татарстанның 30 мең белән ярдәм итә инде, район 15 мең белән ярдәм итә. Калган танам почти
yartısı kiri koyta деген so'z. O'zimizning traktor var. 2008'de YPH krediti bilan тоже şol traktorni algan ек. Muhatni malni turmush tashiga o'xshaylik. Degine ish malay istirabız. Birgelep qaraybirin şunda. Әзерләгән продукцияны сату буенча шуны әйтәсе килә, менә сөтне җитештергән хуҗалыклар безнең инде ел дәвамында таң хуҗалыгы зия, халык әле бүгенге көндә суммадан канәгать, чөнки районның уртача күрсәткечләреннән без югары бәядә түләнә менә таң хуҗалыгы белән. Андый бернинди проблема юк, көнендә җыялар, тапшыралар, халык риза бүгенге көндә. Төгәлрәк әйткәндә ничә сум белән расчет ясала халыкка? Бүгенге көндәме? Әйе. Бүгенге көндә сөтне тапшыру халыкка 20 сум 85 тиеннән исәп ясалды ноябрь аенда. Әмма инде кыш ае буларак майлыкны күтәрү исәпле киләсе менә декабрь аенда инде тагын да югарырак дәрәҗәдә булыр дип ышанып калабыз.